ashabihi ecma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullohi wa barakatuh. Hurmatli din qardoshlarim. Birinchi sizni shu muborak Ramazon oyi bilan tabriklaysim kela. Alloh subhanahu va taolo shu oyni Alloh Rabbimiz rizo bo'lgan holda ibodatda, Allohga itoatlilikda, haromlardan tiyilib, Allohning farzlarini o'tab, qo'shganlarini o'tab yaşarga nasip etsin. Şuşu Ramazan ayların Allah Rabbimiz riza bulgan halde ötkərgə nasip etsəydi. Ham barçalarımızı Allah Subhanahu wa Taala günahlarımızı yarlıqab, özümüzün ətiyənilərimizin, yaxınlarımızın, ailələrimizin, tuğanlarımızın günahlarını yarlıqasaydı. Şuşu ayda cehennem əhillərindən, qıtılışlardan qılsaydı. Çünki Allah'ın rəhmət ayı erişdi. Allah'ın rəhmət ayı jetdi. Şuşu ayda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, cennet ишекләре ачыла, cehennem ишекләре ябыла, ham şeytanlar boğauğa бәйләнә диде. Шуңа күрә, менә без инде үзебезнең дәресләребезне башлап җибәрәбез. Аллаһ субханаһу ва тааля хәерле тел ачкычлар бирсә иде, һәм шушында халкыбызга, милләтебезгә, шушы Рамазан аенда файдалы булган, һәрберебезгә кирәкле булган сүзләрне җиткерәсе иде. Әлбәттә, нинди дәресләр бирергә микән дип уйлаганда, әлбәттә, иң беренче Коръән килде. Чөнки Коръән Кәрим шушы айда иңгән. Шахру Рамадан аллази унзила фиһи ал-Коръән дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Рамазан айында ул айда Коръән иңде ди. Шуңа күрә, шушы дәресләребезне Рамазанга багышларга уйладым. Шушы дәресләребезне Коръәнгә багышларга уйладым. Ләкин Коръән турында сөйләгәнче, аның мәгънәләренә тукталганчы, шушы айның фазилаты турында, шушы айда нинди гамәлләр кылына, аны дагын сөйләп китәсем килә. Шуңа күрә дәресебезнең беренче өлеше Рамазан аена кагылышлы булган кайбер фазилатлар булыр. Ул айда нинди гамәлләр кылына? Аның турында мин Латаифул Магариф дигән китапка таянып, Ибн Раджаб исемле галимнең китабына таянып сөйлисем килә. Ул Рамазан ае турында булыр. Чөнки ул Ибн Раджаб рахимахулла мәшһүр ислам галиме, шушы Латаифул Магариф дигән китабын ул ел дәвренә яза. Һәрбер айда нинди саваплы гамәлләр кылына, шуның турында язып китә. Һәм инде менә без Рамазан аенда булгач, Рамазан аенда нинди гамәлләр кылына, нинди гамәл кылу саваплы, шуның турында сөйләрбез иншалла. Инде дәресебезнең икенче өлешендә Аллаһ насип итсә, Фатиха сүрәсенә һәм кыска сүрәләргә мәгънә биреп китербез. Аллаһ Тәгалә безгә хәерле тел ачкычлар бирсә иде, хәерле зиһеннәр бирсә иде, һәм инде тыңлаучыларга дагын файдалы гыйлемнәр алып, изге гамәлләр кылырга насип итсә иде. Рамазанга кагылышлы дәресләр. Иң беренче уразаның фазилаты. Билгеле булганча, ураза ул гарәп телендә сыям дип атала. Һәм аның мәгънәсе ул тыелып тору. Тыелып тору махсус, ягъни шушы таң атканнан алып, кояш байыганчага хәтлек махсус гамәлләрдән, ягъни ашаудан, ичемлектән, җинси якынлыктан тыелып тору. Һәм иң беренче чиратта әлбәттә харам эшләрдән, харам гамәлләрдән тыелу. Аның фазилатында, ягъни аның савабы буенча, аның савабына кагылышлы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның берничә хадисе бар. Менә шуның берсен укып китәсем килә. Ул хадисне Имам Бухари һәм Муслим риваят итә Абу Хурайра радиллаһу анһудан. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам әйтә: "Куллу гамал ибни Адам лаху". Адам баласының һәрбер гамәле аңар ди. "Әл-хасанату би'ашри амсалиха иля 700 диф". Ягъни һәрбер кылган изгелеккә 10 савап языла. 700 га хәтлек. Ягъни адам баласы нинди гамәлләр кылсын, аңар савап язылып бара. Һәм Аллаһ Тәгалә бер савап өчен бер түгел, 10-ны яза. Син бер изгелек кылсаң, Аллаһ Тәгалә сиңа 10 тапкыр арттырып яза. Һәм 700 га хәтлек арттырырга мөмкин. قال الله عز وجل إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به.
Аллаһ Раббыбыз әйтә, уразадан башка ди. Ураза ул минеке, һәм аңар савапны мин айырым бирәм дип әйтә. Иннаху тарака шахватаху ва таамаху ва шарабаху мин аҗли. Ни өчен? Чөнки ул кеше үзенең шахватын, үзенең ризыгын, ишемлеген минем өчен калдырды ди. Ягъни ураза тотучы кеше, ул уразаны тота Аллаһ ризалыгы өчен. Ул ашаудан һәм ишемлектән тыелып тора Аллаһ ризалыгы өчен. Сәламәт булым дип түгел. Әзрәк весымны рәткә китерим дип түгел. Аның төп нияте Аллаһ ризалыгы өчен. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля менә айырым ураза гыйбадәтен айырым әйтә. Ул минеке дип әйтә. Һәм аңар савапны айырым үзем бирәм ди. Әлбәттә, һәрбер гамәлгә Аллаһ Тааля үзе бирә савапны, ләкин уразаны айырып куйды. Аннар әйтә: "Лис-саими фархатани, фархатун 'инда фитрихи ва фархатун 'инда лиқаи раббихи." Ураза тотучыга ике шатлык бар ди. Ул шатлана авыз ачканда, һәм шатлана Аллаһ Раббысы белән очрашканда. Авыз ачканда шатлана, чөнки Аллаһның бурычын үтәде. Аллаһ Тааля йөкләгән фарызны үтәде һәм авыз ача. Түзә алды, ул шуңар шатлана. Һәм инде кыямәт көнендә шатланачак, чөнки ул әҗр савапка. Бу дөньяда ул әҗр савабын күрмәде, ләкин кыямәт көнендә ул әҗр савабын күрә. Менә шушы Аллаһ Раббыбыздан вәгъдә ителгән әҗр савапны күргәч, ул шатланачак. ولا خلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Ураза тотканда кешенең ашказаны буш булгач, ниндидер начар исләр килергә мөмкин аның авызыннан. Аллаһ Тааля әйтә, аның нәшушы килгән исе дәгенди, авызыннан килгән исе Аллаһ Раббыбыз өчен иң тәмле хушбуйдан дагын хәерлерәк ди. Ни өчен? Чөнки бу кеше гыйбадәттә булды. Чөнки бу кеше шушы гыйбадәт сәбәпле, шушы гыйбадәтнең авырлыгы сәбәпле шундый хәлгә төште. Ләкин ул Аллаһ каршында саваплы санала. Аллаһ каршында ул хәерле санала. Шуңа күрә, менә без аңлыйбыз. Ягъни әгәр дәген кеше гыйбадәт вакытында аның, мәсәлән, кай вакытта намазлыклардагын тузып бетә. Бу Аллаһ каршында саваплы гамәл. Ягъни синең гыйбадәтең сәбәпле ул намазлык тузды. Күлмәкләрдәген тезләре тузырга мөмкин. Шалбарларның да тезләре тузырга мөмкин. Бу гыйбадәттә тузган гамәл. Шуңа күрә Аллаһ каршында ул хәерле санала. Ягъни махсус рәвештә туздыру түгел, әмма ләкин әгәр дәген ул менә синең күп гыйбадәтең сәбәпле алар тузалар икән, ул саваплы. Шуңа күрә без монда күрәбез, хәзер иншаалла тукталырбыз. Бу уразада нинди саваплы гамәлләр кылып була. Иң беренче менә шушы хадистә килгән кайбер мәсьәләгә тукталып китәсем килә. Ни өчен ураза гыйбадәтенә айырым савап языла? Ни өчен Аллаһ Тааля ураза өчен айырым савап бирәм диде? Чөнки Аллаһ Раббыбыз Коръән Кәримдә әйтә: "Иннама юваффас-сабируна аҗрахум бигайри хисаб." Сабыр итүчеләргә әҗр савап хисапсыз булыр ди. Ураза тотучы кеше ул сабыр итүче. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямнан шундый сүз килә: "Шахру Рамадан ва шахру сабр." Рамазан айы ул сабырлык айы. Ураза сабырлыкның яртысы дигән хадистә бар.
Галимнәр сабырлык турында әйткәндә, сабырлыкны өчкә бүлделәр. Аллаһ Тәгаләгә итагать итүгә сабырлык, харамнардан тыелуда сабырлык һәм бәла казалар килгәндә сабырлык диделәр. Ә менә бу уразага карасак, уразада алар өчесе дә җыела. Кеше Аллаһка итагать итеп ураза тота. Кеше Аллаһка итагать итеп харамнардан тыела. Һәм кешегә шушы ураза вакытында башы да авырта, ашыйсы да килә, эчәсе дә килә, мәшәкатьләр җитәрлек, ләкин ул сабыр итә. Шушы мәшәкатьләрне Аллаһ ризалыгы өчен күтәрә һәм шуңар әҗер саваплы була. Шуның өчен ураза тотучы кеше ул сабыр итүчеләр җөмләсеннән. Ә сабыр итүчеләргә Аллаһ Тәгалә әҗер савапны хисапсыз бирәмен диде. Һәм шулай ук ураза вакытында һәрбер мәшәкатен өчен, һәрбер авырлыгын өчен әҗер савап языла. Һәрберсе өчен дәген әҗер савап языла. Шуңа күрә әгәр дәген ураза вакытында әгәр дә менә беренче көннәрне авыррак була. Беренче көннәрне башта авыртырга мөмкин, башка төрле авырулар дагын теге мәшәкатьтәген булырга мөмкин, әгәр дәген сабыр итәбез икән, Аллаһ Тәгалә әҗер савабын арттырып яза. Әмма ләкин әлбәттә игътибарлы булырга кирәк, ягъни ул сабырлык шама белән булырга тиеш. Ягъни кешене үлү халатына яки зур авыру халатына төшерергә тиеш түгел. Аллаһ Тәгалә бай. Аллаһ Тәгалә безне газапларга теләми. Ягъни кешене шушы ураза вакытында әлбәттә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә рөхсәт итте. Авыру кешегә ураза тотмаска. Ягъни сәламәтләнгәч тотырга кушты. Шуңа күрә монда инде һәр кеше үзе белә һәм әлбәттә табиб белән, мусульман табибы белән киңәшләшә ала, аның организмы ураза тота аламы, юкмы, чыдый аламы, юкмы, ансы инде һәр кеше үзе карасын. Әмма ләкин белик, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әҗер савап вәгъдә итә. Кем сабыр итә? Кем сабыр итә? Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сабыр итүчеләргә әҗер савап әзерли һәм җәннәт әзерли. Шуңа күрә менә шушы Рамазан айының савабы шушында. Шулай ук Аллаһ каршында изге гамәлләр арттырылып языла. Кайбер мүбарәк кичәләр бар, мәсәлән, Кадр кичәсе. Ул Рамазан айында. Яки кайбер урыннар Мәккә, Мәдинә шәһәрләрендә, Мәккә җирендә, Кәгъбатулла мәчетендә намаз 100 000 итеп языла. Пәйгамбәребезнең мәчетендә 1000 итеп языла. Ягъни менә шундый урыннарда савап арта. Рамазан айында дагын саваплар арта диделәр галимнәр. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә, Рамазан айында кылган гомра ул хаҗга тиң була ди. Хаҗга тиң була ди. Һәм башка загыйфрак хадисләрдә килә, Рамазан айында кылган нәфил гыйбадат фарызлыкы шикелле язылыр ди. Фарыз гыйбадат 70 фарыз шикелле язылыр дип килә. Шуңа күрә галимнәр әйттеләр, бу айда изге гамәлләр арттырылып языла диделәр. Хәтта кайберләр әйтә, әгәр дәген Рамазан айы җитсә, садаканы күбрәк бирегез. Чөнки бу айда садаканың савабы артык. Күбрәк тәсбих әйтегез, зикр әйтегез, ягъни субханаллаһ дип, әлхәмдүлиллаһ дип әйтегез. Чөнки бер тәсбихның савабы 1000-гә языла дип әйтәләр. Бу риваят имам Ан-Нахаи, Ибраһим Ан-Нахаи әйтә. Рамазан айында ураза калган айлардан караганда 1000 тапкырга артыграк дип әйтә. Һәм Рамазан айындагы зикр әйтү калган айлардан караганда 1000 тапкырга артыграк ди. Рамазан айындагы 1 рикагат намаз 1000 тапкырга артыграк ди. Шуңа күрә моны әйтәсем килә кайбер яшьрәк кешеләргә. Ягъни иренмик шушы айда изгелек кылырга.
ялкауланмыйк таравих намазларын укырга. Хәзерге вакытта күбебез өйдә. Шуның өчен Коръән укырга, зикр тәсбих әйтергә, нәфил намазлар укырга авырсынмыйк, чөнки аның әҗр савабы бик кыйммәт һәм кадерле. Шуның өчен Рамазан айында ураза ул башка айлардан артык булды. Башка айлардан артык һәм иң беренче аны арттыра торган гамәл ул да булса фарыз ураза. Чөнки Аллаһ Тәгалә каршында иң саваплы гамәл ул фарыз гамәлләр. Без беләбез, Рамазан айында ураза тоту ул исламның 5 баганасының берсе булып тора. Ягъни ислам 5 баганага корылган. Шуның берсе Рамазан айында ураза тоту. Шуңа күрә аның савабы дагы артык. Аннары тагы шундый бер галимнәрнең шундый сүзләре бар. Ураза ул шундый гыйбадәт ди. Аллаһ Тәгаләне минеке дип әйткәч, кыямәт көнендә уразаның савабын башкалар ала алмаслар ди. Ягъни без беләбез, менә банкротка чыккан кеше турында хадисләрне ишеткәнегез бардыр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: банкротта булган кешене беләсезме диде. Сахабалар әйттеләр, акчасыз калган кеше диделәр. Шуннан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: банкротка төшкән кеше ул кыямәт көнендә изге гамәлләр белән килер ди. Ләкин фулан кешене сүккән, берсен рәнҗеткән, берсенең хакына кергән. Шул кешеләр килеп, аның савапларын алырлар ди. Ягъни шул гынахлар, теге кылган гынахы өчен алар аны кичермәгән булалар, шул аның савапларын алырлар ди. Чөнки ул кемнеңдер гайбәтен сөйләгән һәм башка. Менә шушында гынах саваплар китер ди гамәлләрнең. Суфиян ибн Хуяйна әйтә, уразадан башка ди. Уразаны Аллаһ Тәгалә саклар ди. Шуңа күрә менә бу уразаның савабы артык. Уразаның савабы артык һәм инде кеше авырсынмаска тиешле шушы гыйбадәтне тиешенчә камил рәвештә башкарырга. Әлбәттә, мусульман кеше инде тырыша. Менә без инде үзебезнең әгәрдәген әбиләребезгә карасак, олы апаларыбызга карасак, алар ураза тотырга кичкенәдән күнектеләр. Һәм кайберләре хәтта печән өстендә дәген, урак өстендә дәген ураза тотты. Ягъни авыр вакытта, җәй көне басуга җәяү барырга кирәк, җәяү кайтырга кирәк, алар уразада иде. Ягъни шушының Аллаһ тарафыннан йөкләтелгән шушы гыйбадәтне камил рәвештә башкардылар. Хәзерге вакытта әлхәмдүлилләh мөмкинчелекләр күпкә җиңелрәк. Безнең хәзер йөргән транспортыбыз бар. Өйләребездә суыткычлар бар, кондиционерлар бар. Ягъни иссе булганда, машиналарда бар. Ягъни күпкә җиңелрәк. Ләкин ураза тотучылар алар шикелле ураза тотучылар күп түгел. Ни өчен ул? Чөнки аларның күңелләрендә иман иде. Күңелләрендә Аллаһ Тәгаләгә буйсыну иде. Һәм менә без дәгән шушы әйбергә игътибар итәргә тиешлебез. Ягъни ураза тотыр өчен өстәлнең мул булуы кирәк түгел. Ураза тоту өчен шартларның яхшы булуы шарт түгел. Ураза тоту өчен күңелдәге иман кирәк. Менә Аллаһ Тәгаләнең фарызы икәнен аңлап, шушы фарызны Аллаһ Тәгалә йөкләде, һәм аның әҗр савабы күп икәнен аңлап тотырга кирәк. Әгәр дәген без шуны аңласак, иншалла ураза тоту җайлы булачак. Шуңа күрә әгәр дә ураза тотканда, авыр булганда, исегезгә төшерегез, хөрмәтле дин кардәшләрем. Нәрсә өчен син ураза тотасың? Нәрсәгә? Әгәр дәген исеңгә төшерсәң, Аллаһ Раббыбызның әмрен үтим дип,
Аллаһ Тәгаланың кушканын үтим дип исемгә төшерсәң, ул иншалла ураза тоту җайлы булачак. Авырлыклар җиңел үтәчәк иншалла. Шуңа күрә менә шушы да туктыйсым килә бүгенгә уразага кагылышлы булган мәсьәләдә. Хәзер инде иншалла Коръән турында сөйләп китәсем килә. Коръән турында сөйләп китәсем килә. Ансы иншалла ураза турында киләсе иртәгә Аллаһ насыйп итсә дәвам итербез. Әлбәттә, Коръән Рамазан аенда инде. Һәм барыбыз да беләбез, Аллаһ Раббыбызның сүзе Коръән Кәрим. Аллаһ Тәгаланы Җабраил алейһиссалам аша Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва салламга иңдерде. Һәм ул Рамазан аенда Кадр кичендә иңә башлады. Аны укуы савап һәм иң олы зикрләрдән санала. Галимнәр әйттеләр, Коръән уку иң олы зикр диделәр. Шуңа күрә һәрбер мусульман кеше Коръән укырга өйрәнергә һәм тырышырга тиешле. Һәм инде Рамазан аенда Коръән уку турында, аның турында аерым сөйләрмен Аллаһ насыйп итсә. Ләкин менә бүген сөйлисем килә кайбер кыска сүрәләр турында. Чөнки без инде бөтен Коръәннең мәгънәсенә туктала алмаячакбыз. Коръәнне галимнәр бүлделәр төрләргә. Тыйвал дип атадылар озын сүрәләрне, миин дип 100 аятлы сүрәләрне һәм муфассал дип атадылар. Кыскарак сүрәләрне, кабатланган сүрәләрне муфассал дип атадылар. Менә без шушы муфассал сүрәләренә туктыйсыбыз килә. Әгәр дәген сез белсәгез, безнең халыкта хафтияк дигән сүз бар. Хафтияк шәриф дип атыйлар аны. Хафт дигән сүз ул 7дән 1. 7дән 1, ягъни Коръәннең 7дән 1. Менә ул шушы муфассал инде ул. Шушы кыска сүрәләр турында муфассал. Ягъни халык аны гел укысын өчен. Шуңа күрә әгәр дәген без менә үзебезнең татар галимнәренә тукталсак, татар тәфсирләренә тукталсак, иң беренче безнең Абдуннасыр Курсауи шушы хафтиякны тәрҗемә итә. Татар телен тәрҗемә итә, аның тәфсирен яза. Һәм ул 1812 елны хаҗга киткәндә үзенең шәкертенә Амир ибн Госман исемле кешегә шәкертенә әйтеп калдыра, бөтен Коръәнне дәген тәрҗемә итсәк иде дип. Ягъни бөтен Коръәннең дәген тәфсирен тәрҗемә итсәк, әйбәт булыр иде дигән фикер белән китеп бара. Билгеле булганча, Абдуннасыр Курсауи безнең хаҗдан йөреп кайтмый, хәтта хаҗга да барып җитә алмый. Ул авыру сәбәпле Истанбулда вафат була. Менә аның шәкерте Ногмани, шушы Амир ибн Госман Ногмани, ул үзенең остазының сүзен истә тотып, Ногмани тәфсирен яза. Ягъни Коръәнгә тәрҗемә итә, аның мәгънәсен башта тәфсирен кыла, шул тәфсирне инде ул тәрҗемә итеп мәгънәсен татар телендә яза. Шул чорда Тәфсирул Фаваид Хусейн Амирхан яза. 2 томны шулай ук 2 кисәктән тора Тәфсирул Фаваид. Әле ул Тәфсирул Фаваид әле безнең хәзерге кириллицага әйләндерелмәде дип беләм. Әле басылмады инде, әле басылмады. Бәлки әйләндерелгәндер, ләкин әле басылмады. Аннары безнең Шейхабеддин Мәрҗәниның шәкерте Шейхул-Ислам Аль-Хамиди, Шейхул-Ислам Хамиди хәзрәтләре, ул Аль-Фуркан дигән тәфсир яза. Һәм шулай ук 2 кисәктән тора, ул дагын тәфсир язып калдыра. Шейхул-Ислам Хамиди тәфсире. Безнең кулга эләккән 90-нчы елларда инде дингә ирек бирелгәч, иң беренче әлбәттә Ногмани тәфсире киң таралды безнең халыкта.
Аннары башкалары дагын, әлхамдулилlah, бастырылды. Хәзерге вакытта инде бар, хәзерге безнең шыр кешеләре инде яздылар. Хәзер инде, әлхамдулилlah, татарча һәм бик күп инде русча Коръән тәрҗемәләре бар. Ягъни әйтәсем килә, безнең татар халкында менә шушы Хафтиякның дәген иң беренче әйттек. Безнең Курсавый хәзрәтләр язды. Аннары шулай ук башка авторлар тарафыннан Тибьян дигән Хафтиякның тәфсире бар, һәм башка төрле тәфсирләр язылды Хафтиякка. Ягъни ни өчен безнең галимнәребез аңар игътибар итте? Ни өчен игътибар итте? Чөнки менә бу кыска сүрәләр алар. Анда бик күп мәгънә җыелган. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Таурат урынына зур 7 сүрә инде дип әйтә. Забур урынына 100 аятлы сүрәләр инде ди. Инҗил урынына шулай ук мәсәни, ягъни кабатланган сүрәләр һәм миңа аерым бирелде муфассал дип әйтә. Муфассал ди. Ягъни менә Коръәнне бүлсәк, иң башта анда 7 узын сүрә килә, аннары 100 аятлы сүрәләр, аннары муфассал белән ике арада шушы 100 аяттан кимрәк булган сүрәләр килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аерым әйтә муфассал турында. Муфассал аятлар менә шушы без Хафтияк дип әйткәндә, шушы муфассал күз алдында килә. Ягъни Каф сүрәсеннән алып, кайберләр әйтә Хуҗурат сүрәсеннән алып, Нас сүрәсенә хәтлек. Нас сүрәсенә хәтлек менә бу муфассал дип атала. Һәм инде безнең галимнәр Хафтиякка керттеләр Фатиха сүрәсен, Ясин сүрәсен һәм Хуҗурат сүрәсеннән алып Наска хәтлек сүрәләрне керттеләр. Менә ул муфассалы шушы Хуҗураттан алып Наска хәтлек. Кайбер галимнәр Каф сүрәсеннән алып Наска хәтлек. Ягъни Хуҗурат белән Каф сүрәсе алар рәттән торалар. Шуңа күрә кайберләре Хуҗурат сүрәсе, кайберләре Каф сүрәсе дип әйтә. Нәрсә белән аерыла ул шушы муфассал сүрәләр? Хасан аль-Басри рахимахуллаху әйтә, Аллаһ Тәгалә алдагы китапларның мәгънәсен Коръәнгә кертте ди. Һәм Коръәннең бөтен мәгънәсен шушы муфассал сүрәләренә кертте дип әйтә. Һәм аның мәгънәсе Фатиха сүрәсендә ди. Әгәр дә шуны кеше төшенсә, мәгънәсен аңласа, ул Коръәнне һәм бөтен Аллаһ тарафыннан ингән китапларның мәгънәсен аңлый дип әйтә. Ягъни аерым шушы муфассал турында әйтә. Ибн Габбас радиллаһу анху даган әйтә, шушы муфассалда җыелган дип әйтә Коръәннең мәгънәләре. Хәтта үзе әйтә, мин ди Пәйгамбәрбез вакытында, Пәйгамбәрбез исән вакытта мин муфассал сүрәләрен ятлаган идем дип әйтә. Ибн Габбас радиллаһу анху. Ягъни biz әйттек, яна Хуҗураттан алып Наска хәтлек. Аны дагы галимнәр бүләләр узынрак сүрәләргә, уртанчы сүрәләргә һәм кыска сүрәләргә. Мәсәлән, Духадан алып кыскарак сүрәләр, Гамма сүрәсенә хәтлек уртача сүрәләр һәм Хуҗураттан алып Гаммага хәтлек узын сүрәләр. Ни өчен аңар зур игътибар итәләр? Чөнки ул әгәр дә сез игътибар итсәгез, менә Коръәнне ачып карасак, Коръәндә иң беренче Фатиха сүрәсе. Ул кыска. Ул чөнки ачучы сүрә. Коръәнне ул ачучы сүрә. Аннары Китап Бакара сүрәсе, Әл-Имран сүрәсе һәм башка озын сүрәләр китә. Аннары кыскарак сүрәләр бара һәм иң ахырда кыска сүрәләр рәттән килә. Менә бу Коръәнне ятлый башлаучы кешегә бер җиңеллек булып тора. Менә
Her birimiz namaz оқи башлаганда biz иң беренче İhlas сүрәсен ятлыйбыз. Кәүсәр сүрәсен ятлыйбыз. Yani шушы кыска сүрәләр белән без инде намаз оқи башлыйбыз. Yani әлбәттә Фатиханы ятлаганнан соң. Инде балалар мәсәлән, яки кем Коръәнне ятлый башлыйсы килә, ул шушы кыска сүрәләрне Коръәннән артыннан ятлап килә. Yani менә бу Аллаһның бер рәхмәте. Аллаһның бер рәхмәте һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул сүрәләрне еш укыган акшам сүрәсе, акшам намазында. Yani кешеләргә тизрәк ятласыннар өчен, кешеләргә җайлырак булсын өчен акшамда кыскаларын укыган. Ясту намазларында уртачаларын укыган. Иртәнге намазда озынракларын укыган дип әйтәләр галимнәр. Yani шушы сүрәләр намазда еш кабатлана. Еш кабатлана һәм кешеләр дәген аны тизрәк ятлар өчен. Менә игътибар иткәнегез бардыр. Әгәр дә имам бер сүрәне еш укыса, инде артта торучылар ул аятларны, ул сүрәләрне тизрәк ятлыйлар. Yani аның шундый файдасы дагын бар. Шуңа күрә галимнәр әйттеләр, намазларда шушы сүрәләргә игътибар ителә дип. Хәтта мәсәлән, кайбер мәчетләрдә имам итеп куярга теләсәләр, Коръән хафиз булуын шарт түгел, ләкин шушы муфассалны ул белергә тиеш. Yani имам кеше шушы Коръәннең ахыргы 4 пара булайны, 4 җүз булайны Хуҗурат сүрәсеннән алып, шушыларны белергә тиеш. Шуларга игътибар итәләр. Һәм инде мәдрәсәләрдә дәген иң беренче вакытта, иң беренче чиратта шушы кыска сүрәләрне ятлаталар һәм шуны шәкертләр белергә тиеш була. Ни өчен? Чөнки ул намазда гел укыла. Һәм аның мәгънәләре дәген тирән. Чөнки ул сүрәләр Мәккәдә ингән. Һәм Мәккәдә Аллаһ Тәгалә кешеләргә иң беренче, иң кирәкле Аллаһ Тәгаләгә ышану, иман мәсьәләләрен, кыямәт көненә иман китерү, үлем терелмәккә иман китерү, җәннәт һәм җәһәннәмгә иман китерү шулар турында әйтә. Һәм кеше шуларны өйрәнсә, аңласа, ул анда бик зур файда ала. Хәтта Айша радиллаһу анха әйтә, иң беренче Аллаһ Тәгалә әдәп турында, иман турында аятлар иңдерде ди. Бу кыска сүрәләрдә иман турында, ахиратка иман китерү, Аллаһ Тәгаләгә иман китерү, дөрес итеп иман китерү, Аллаһка тиңдәшлек кылмау турында килә мәгънәләр. Әгәр дә ди хөкемнәрне иңдергән булса, бу әйберне ярамый, бу әйберне теге әйберне ярамый дип иңдергән булса, кешеләргә ул авыр булыр дип әйтә. Шуңа күрә, менә шушы сүрәләрдә бик тирән мәгънә ята. Һәм инде без дәген Аллаһ насыйп итсә, менә шушы дәресләрдә иншаалла Фатиха сүрәсеннән башлап, аннары иң беренче Фатиха сүрәсен, аннары Аузу бисмилла нәрсәне аңлатам, шуның турында сөйләрбез. Һәм инде кыска сүрәләргә тукталырга тырышырбыз. Аллаһ насыйп итсә иншаалла. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, бүген